Шушы трусикларны киеп, исән-сау жүріп кайтсыннар. Изге теләген әйтеп Соня Садыкова тегү машинасын әйләндерә. Без дә булышмасак, аларга кем ярдәм итсен дип хәрбиләргә эчке киемнәр тегә башлаган. Бурыч ул, безнең бурыч ул. Балаларга, ондагы ир-егетләргә булышырга бурыч ул. Башта инде сеткалар үрегә җирдем, аннан соң уйлам да мәйдәм. Госпитальдә ятучы балаларга бит аларга эчке киемнәр кирәк, тегесе кирәк. Менә шуннан инде трусиклар тегәргә уйлам инде. Кисә теге капларга тутырып фронтка озата. Кыскасы эшләгәненә хәтта күздә иярми. 2-3 атна эчендә 200дән артык эчке кием әзерләп өлгергән. Тукма, резинка һәм башка кирәк яраклар белән авыл халкы һәрдаим булышлык итә икән. Соня тормыш иптәше белән 3 ел тәрбияләп үстерәләр. Гыйнвар аенда махсус хәрби операциядә олы улын югалткан ханымга сокланмый мөмкин түгел. Авыл мәдәният йортына маскировка шелтәре үрергә дә йөри, буш арасында тегү машинасы артына да утыра. Үзен ул егетләргә ярдәм чаралары әзерләп тынычландыра. Исән-сау терелеп кайтсыннар, шушы трусикларны киеп өйгә кайтсыннар. Минем бөтен теләгем шул. Һәрбер ир баланың илендә балалары бар, ата-аналары бар. Балалары әти дип үссеннәр. Бу эшне ул ихластан күңел кушу буенча башкара. Мондый вакытта битараф калырга ярамаганлыгын аңлаучыларның җиңү көнен якынайтуга үзләреннән зур өлеш кертүләре бәяләп бетергесез. Адилә Брханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.